Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Язның 1 айы март тамамланырга да нәкъ 10 көн калды. Бүген 22 мартта җылы булса, 40 көн җылы торыр. Әгәр инде суык булса, 40 көнгә сузылган суыклар көтегез ди халык сынамышлары. Ә синоптиклар бүген иртән томан, явым-төшемсез һава торышы вәгъдә итә. Төннәрен әле суыклар булса да, көндез һава температурасы 7 градуска кадәр җылыта. Язгы ташуга әзерлекне алдан күрү хәерле. Бүгенге көндә республикада хәл тотрыклы. Кечкенә елгаларның ачылуы һәм язгы ташу суларының китүе апрель аеның башында көтелә. Бу турыда Татарстан Республикасы буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре сөйләде. Куркынычны киметү өчен язгы ташуга әзерлек инде оештырылган. Пилотсыз авиация системалары, мәгълүмат ресурсларын кулланып, 88 оператив төркемеше булдырылган. Гадәттән тыш хәл ачыкланганда шәһәрдә коткару хезмәте 10 минут içinde, районда 20 минут дәвамында килә. Республикада 158 вакытлыча урнаштыру пункты оештырылган. Казан аграр университетында авыл хуҗалыгы фәннәре докторы, профессор, Россия һәм Татарстанның атказанган урманчысы Әхмәдулла Газизуллинга мемориаль такта ачтылар. Форумның эшендә исә галимнәр, белгечләр һәм студентлар урманнарыбызны торгызырга ярдәм итәргә тиешле яңа карарлар һәм заманча мөмкинлекләр турында сөйләделәр. Үз тәкъдимнәрен Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов бирде. Теманың дәвамы алдагы язмада. Әхмәдулла Газизуллин исемен урман көнендә мәңгеләштерү галимгә хөрмәт күрсәтү генә түгел, студентлар өчен урман юнәлешенең никадәр мөһим икәненә тагын бер кат төшенү мөмкинлеге дә. Нәкъ менә Әхмәдулла Хади улы урман хуҗалыгын фән күзлегеннән өйрәнә башлаган кеше. Республикабызда урман хуҗалыгы белгечләрен әзерли башлауда аның тырышлыгы нәтиҗәсе. Тантаналы чарада галимнең хезмәттәшләре, укучылары, туганнары чәчәкләр салды. Барысы да дистәләр шәйлелек күрнекле урман хуҗалыгы белгече Нургали Миннехановның һәм яшь галим Әхмәдулланың тыгыз хезмәттәшлегеннән башлана. Бүген бу тандем ярдәмендә туфрак һәм урман торгызу буенча күп кенә фәнни хезмәтләр чыгарылды. Ә булачак урманчыларның һөнәри әзерлеге өчен менә дигән программалары бар. Мәсәлән, Әхмәдулла Газизуллин урманны яңадан торгызу өчен аны тулаем кисү кирәклеген фәнни яктан исбатлады. Республика күләмендә, Россия күләмендә бу урманны кисү, аның нәтиҗәсе урманны саклап калдылар күп җирдә. Урман хәзерге һәм киләчәк технологиялар. Әлеге күргәзмәдә урман тармагында эшләргә ярдәм итүче проектлар, җайланмалар һәм җиһазлар, урман инженерлары эше, профильле факультет эшчәнлеге, биредә урманга кызыксынуны арттырырга мөмкин булган бар нәрсә дә бар. Урман хуҗалыгы министры әйтүенчә, тармакка республикабыз рәисеннән һәм федераль үзәктән ярдәм зур. У нас проект буенча, ресурслар буенча килеп тора бөтен әйберләр, вакытында бөтен урман утырту, яңгандан коткару, саклану, бөтен әйберләр шәһәрнең бар. Урман комплексында цифрлы үзгәреш, урман фәнендә инновацион юнәлешләр һәм Россиянең урман хуҗалыгын үстерүдә белем бирүнең роле. Әлеге мөһим темалар турында белгечләр, студентлар һәм урманчылык вәкилләре форумда сөйләште. Бүген бу тармакны Казанның аграр университетын бетергән югары квалификациялы белгечләр үстерә. Миләүшә Мусина, Дмитрий Второв, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 16 апрельдән республикада макулатураны җыеп агачны коткар дигән эко-марафон стартала. Марафонда барлык уку йортлары, иҗтимагый оешмалар, предприятиеләр катнашала. Моның өчен макулатураны кимендә 300 килограмм җыярга һәм акциянең sdavaybumagu.rf рәсми сайтында заявка калдырырга кирәк. Акция елына 2 тапкыр уза, нәтиҗәләр буенча муниципалитетларның яшел рейтингы төзелә. Тиздән чыгарылыш сыйныф укучыларының иң кызу чоры имтиханнар башлана. Шушы көннәрдә Казанның 139-нчы гимназиясендә чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре һәм республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин тарих буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Әлеге бөтен Россия акциясе Татарстанда, тулаем Россиядагы кебек үк инде 8-нче тапкыр уза. Акциядә шулай ук республика дәүләт советы депутатлары, мәдәният һәм сәнгать эшлеклеләре, танылган спортчылар катнашты. Алар барысы да бердәм дәүләт имтиханның бүтән процедурасын үтеп карадылар.
Бу акция безнең Казанда гына түгел, республикада барыла, бүген генә түгел, ул алга таба көннәрдә булачак, әле вакыт бар безнең әти-әниләр күрергә, белергә аңларга тиеш. Монда килгән әти-әниләр алар шуның мәгънәсендә үзләренең балалары өчен генә түгел, гомумән республика балалары өчен дә кайгыртучы, алар турында, аларның киләчәге турында уйлаучы әти-әниләр. Бу көннәрдә Росгвардия хезмәткәрләре йөрәктән йөрәккә дип исемләнгән хәйрия донорлык акциясында катнашты. Ул Россия Федерациясе Милли гвардиясе гаскәрләре көненә багышланды. Каннан плазма җыю махсус техника ярдәмендә бара, башта кан контейнерга тутырыла, шуннан соң аны махсус җайланмага урнаштыралар. Аннан плазма бүлеп чыгарыла. Әлеге процедура ярты сәгатьтән алып 50 минутка кадәр дәвам итә. Плазма иммунитеты какшаган яки авыр инфекциялы пациентларга ярдәм итә торган препаратлар җитештерү өчен кирәк. Николай Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесында татар киеме Россия этнографик музее дип исемләнгән китапны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр. Әлеге китап республика хөкүмәте ярдәме белән чыкты. Бу Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Республика фәннәр академиясе һәм Россия этнографик музееның уртак проекты. Китап татар, рус һәм инглиз телләрендә басылган. Россиянең иң эре этнографик музее татарларның төрле киемнәренең уникаль коллекцияларына ия. Беренче тапкыр бу китапта күрсәтелә. Шулай ук биредә татар киеме турында язган күренекле мәгърифәтчеләр Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыри хезмәтләреннән өзекләр белән дә танышырга мөмкин иде. Россия этнография музеенда 4000-гә якын безнең экспонат бар. Татар костюмы белән бәйле. Менә без шуларның иң асылларын сайлап алып, халыкка күрсәтергә булдык. Бу монда безнең иң мөһиме комплекслар бар. Казан татарлары бар, этник группалар бар, крешеннәр бар, татар мишәрләр бар. Казан татарлары музей экспонатларына калырга тиеш түгел, аларны халык күрергә тиеш беренчедән, дизайнерлар күрергә тиеш. Бигрәк тә бу яшьләр өчен бик кызыклы булыр дип уйлыйм бу проект. Татар киеме китабы турында тулырак репортажны хәерле көн Татарстан тапшырында карыйласыз. Дәвам итәбез. Казан дәүләт мәдәният институтының күргәзмә залында рәссам Харис Якубов остаханәсе дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Анда Россия сәнгать академиясе филиалы рәссамнарының эшләре тәкъдим ителде. Бу вакыйга шәһәрнең иҗади мөмкинлеген күрсәтергә һәм сәнгать юнәлешләрен тәмамлаучыларның хезмәттәшлегенә ярдәм итәргә тиеш. Чарада барлыгы 20дән артык картина күрсәтелде. Күргәзмә 20 апрельгә кадәр дәвам итә. Мастерлар яшәсә, безнең кулларыбыз, балаларның кулларыбыз яшәсә, һәрвакыт безнең сәнгать гел республикабызда үсәчәк. Һәм бу выставкабызны безнең бәләкәй балалар да, мәктәпләрдән дә киләчәкләр, безнең югары йортларыннан да киләчәкләр. Һәм без шулай итеп сәнгатькә балаларның игътибарын уятабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген уразаның 12нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 3 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Нинди сүзләр табыйм сиңа, таянышым, бердән берем. Син бит минем тормышыма кояш кебек балкып кирдең. Төрле сүзләр йөргәндә арабызны безнең бузып, мин ышанам сиңа дидең, гайбәтләрдән өстен булып. Елаганда яшем сөрттең, мин сөенсәм, син сөендең. Абынганда кулың суздың, көрәшкәндә көч дәрт бирдең. Син янәшә, гөл янәшә, минем алтын терәгем син. Йөзләр, меңнәр арасында иң якын күргәнем син.